Зәлия Нуриәхметова. Көзге яңгырдан тәрәзәм йылый. Ағып төшә яшьләре. Бөтерелеп җиле улый, җырлый көзнең сагыш тулы көйләрен. Үзе салкын, үзе шыксыз бүген, урамнар буш, очмый кошлар да. Шушы көйсез кара күзләр аша керербезме инде кышларга? Тәрәзәмә яңгыр тамчылары шып-шып килеп һаман куналар. Тик күңлемдә чәчәк аткан язлар сагышлы уйларны куалар.